Саньяп авылында 1 июнь балаларды яклау көненә арналган байрам саралары балалар һабантуеннан башланып китте. Сараны оештыручылар яңы сафка индерелгән балалар майдансыгы янында узгарды. Реалиштер программасына ярашлы Саньяп авыл биләмәһенә караган Саньяп һәм Каскын авылдарында быел яңы балалар майдансыктары төзелде. Дәүләт ярдәме урындагы халык көсе менән хасил булган майдансыктар калалагылардан бер дә калышмай ди урындагы хакимияте башлыгы Фәния Әхмәт кызы. Мына әлеге быелгы елда был майдансыклар безнең 100 меңлек кем булды ике авылдагы һәм был гына ир егетләрнең үзебезнең хатын-кызларның үзебезнең көс менән калган эшләрен эшләп куйдык, кәртәләнек, буянык һәм форсаттан файдаланып. Мен ошо авыл халкына кемдер ошо өмәләрдә катнашкан барыгына ла зур рәхмәт yetkерәм. Был безнең үзебез өчен булгас, авылда халык та әүдем катнаштылар өмәләрдә. Зур рәхмәт сезгә шуның өчен. Был проектты әйтеп үтер инем. 2015 елдан эшләп килә бит инде. 2016 елда без һәү башны кәртәләгә тотындык был аксаны. Шулай 2017 елда 100 мең акса бүленгәйне укучылар өстен Саньяп авылында укучылар өчен автопавильон һәм 2 клубка музыкаль аппаратуралар һатып алдык. 2018 елда 100 мең бүленгәйне һәм шулай Каскын авылында укучыларга шулай автопавильон һәм хугыш осыры балаларына обелиск астык. Мана быелгы елда инде 100 мең бүленде һәм мана 2 авылга ла ошо балалар майдансыгы эшләп ултырттык инде. Был балалар майдансыгы ошо авыл халкы өчен, балалар өчен озак хезмәт итер дигән өметтә калабыз. Һабантуйга балалар менән бергә ата-әсәләр, олатай өләсәйләр дә килгән ине. Улар да үзләренең бала сактарын искә төшереп, хатирәләргә бирелделәр. Уеннардан да ситтә калманылар. Авылыбызда зур байрам бүген. Балалар майдансыгы астылар. Балаларга һаулык теләйем. Одан гомер, ат-тинәле булһыннар. Илләр тыныч булһын. Авыл бетмәһен ошайтып, балалар да ошо һәр вакыт гөрләп торһын. Авылыбыз яшәрһен, яшьләр дөнья гытһыннар авылга кайтып. Бетәһенә ла һаулык, одан гомер теләйем. Яңсәрләр менә авылга кайтыһыннар, алып килермен шунда бергә уйнарлар дип. Һәр вакыт кайталар яйгәһен, авылда булалар. Ошонда авылда уйнап, ошонда күңел ачып китәләр инде. Рәхмәт бетәһенә лә. Тукта һикереү, аркан тарту, йомыртка менән йөгереү, көршәк вату һәм башка кызыклы ярыш уеннарын берләштергән байрам мәле һиҙелмәйсә үтеп тә китте. Балалар исәнһә уйнаһыннар, килһеннәр, күмәкләшеп. Менә эшләгән бөтен авыл халкына бигрәк тә менә эҫе көндәрдә бит инде килеп буяштылар, олы апайлар да килделәр, үзләренең вакытларын табып, аларга зур рәхмәт. Киләсәктә лә бөтәһенә лә шай һаулык, исәнлек, елда балаларыбыз шай безне куандырып торһыннар, без алар өчен яшәйбез бит инде. Шул бәхетле булһыннар, аталы инәле булһыннар һәр береһе, һәм дә менә кем оештырган Каскын авылында ла бит инде шул майдансык тинеләр асырга һәм киләсәктә лә эшләгән, оештырган итәкселәргә исәнлек, һаулык, эшләрендә уңышлар теләйбез. Байрам һуңында барыһына ла урындагы эшкуар Нәфис Ибраһимов тәмлекәстәр таратты. Шулай ук бу көндә Мурак авылының Зәйнәп Биишева исемендәге паркында балаларды яклау көненә арналган зур байрам сараһы булып үтте. Балалар елмаюы, күңел күтәренкелеге һәм изгелек менән тулы байрам көнендә төрле уендар, конкурстар, мастер-класстар, район мәдәният һарай артистлары һәм Зәйнәп Биишева исемендәге Мурак балалар сәнгать мәктәбе тарафыннан әзерләнгән концерт номерлары менән һугарылып барды. Сегодня совместно с отделом ОГИБДД, отдела по Кугарчинскому району и вместе с организацией «Доброе сердце», это волонтер Кугарчинского района, в рамках акции «Безопасное лето» мы провели мероприятие
мероприятие, направленное на пропаганду безопасности дорожного движения среди детей и родителей их. Сказали, значит, основные правила поведения в летнее время детей именно. Также различные игры, конкурсы, песни. Шикарный концерт подготовили воспитанники Мраковской детской школы искусств. Ну и, конечно, отдела культуры — это конкурсы, игры и различные флешмобы. Байрам балалардың, ата-әсәләрдің һәм килгән кунактарның барыһының да күңеленә хуш килде. Халыкара балаларды яклау көне уңаеннан узгарылган сараларды байкауды дәвам итәбез. Райондың Хатын-кызлар советы Мурак Үдәк район дәвахана һәм ирекмәндәр белән берлектә балалар өчен матур сарай оештырды. Балалар дәваханаһында сагу һәм фәһемле акция үтте. Теләге булучыларның сәстәрен үрделәр, кырктылар, битләренә хүрәт төшерделәр. Сегодня в преддверии Дня защиты детей мои работники Мраковской центральной районной больницы совместно с волонтерами района провели акцию под названием «Дети. Цветы жизни». Хотим пожелать нашим детям позитивного настроения и, конечно, крепкого здоровья. Я тоже не осталась в стороне. От имени женсовета приняла в этом празднике участие. Вот, дочь свою привела, помогает мне. Вот, всем детям хочу пожелать здоровья, самое главное. Вот. Чтобы не лишены были детства, чтобы были такие праздники почаще.